Македония башкаласы Скопьеда 19 яшьлек егетне үтерүдән соң башланган тәртипсезлекләр сүрелә төште. Полициянең үтерүдә албан кешесе шикләнелә дигән белдерүеннән соң хуҗалары албаннар булган кибетләргә һәм кафеларга һөҗүмнәр булды. Яшь кеше үз йорты ишек алдында велосипед урларга кергән каракларны тотарга тырышканда үтерелгән ди тикшерүчеләр. Статьи ученых, которые успели... Беларусның Бобруйский шәһәр музеенда Советлар берлегендә Сталин чорында булган сәяси зулым вакытларына багышланган күргәзмә ачылды. Музей оппозициядәге Берләшкән ватандашлар фиркасы офисында урнашкан. Җирле активист Волга Пиманова чыгышлары белән Бобруйский шәһәреннән булган зулым корбаннары турында мәгълүмат туплаган. 100 кеше арасында язучылар, актерлар һәм хукук яклаучылар бар. Невольных тримали у подвальных помешканиях. У соседнем Томскида җирле телевидение каналын яклап урам җыены узды. ТВ2 каналы инде бер айлап күрсәтми, аның эфирга бирелмәве җирле тапшыргычларның ватылуы белән аңлатыла. Элемтә хезмәтләре ватыкны күзәтми. Роскомнадзор кичекмәстән тапшыруларны яңартырга кушты. Булмаса, каналның лицензиясен алу белән янады. Урам җыенын оештыручылар әлеге вазгыятьне акылга сыймаслык дип бәяли. Һәм ТВ2-гә каршы хакимият басымы бара дип саный. Бишкектә Кыргызстанның таможня берлегенә керүенә каршы чыгучылар парламент алдында тоткарланды. Кыргызстан таможня берлегенә каршы исемле хәрәкәт активистларына бүген тоткарлау шартлары һәм җәза билгеләнергә тиеш иде. Протест чарасы парламент комитетында Кыргызстанның таможня берлегенә керү планы тикшерелгән вакытта узды. Берлеккә Россия, Беларусь һәм Казакстан керә. Шулык Кыргызстанның Ош шәһәрендә исә илнең иң узын кешесе Женишбек Раимбаевка сәламәтлеген яхшыртырга дип акча җыела башлады. Раимбаевның буе 2 метрда 35 сантиметр. Акча җыюны оештыручылар Израильгә барып операция ясатырга җитәрлек $75,000 җыярга хыяллана.